أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المالك الوه الحمد لله المالك العزيز الوهاب الكريم الرحيم التواب مالك يوم الجزاء والحساب غافل الذنب وقابل التوب شديد العقاب أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة خالصة عن الشبهات والرياء ونشهد أن محمدا عبده ورسوله شفيع الغصة في يوم الحساب صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه خصوصا على الإمام أول الصحابة وأفضله أمير المؤمنين والمتقين أبي بكر الصديق المجاهد في المجد والمنبر والمخراب وعلى الإمام الخمام أعداء أمير المؤمنين والمتقين عمر الفاروق صاحب الشر والاحتساب وعلى الإمام أحلام أمير المؤمنين والمتقين عثمان ذي النورين الزكي جميع التي والكتاب وعلى الإمام الخمام أجارهم أمير المؤمنين والمتقين علي الرضي الوفي أسد إليه الملك الوهاب وعلى الإمامين الخمامين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Аллаһ Субхану Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый курку белән куркыгыз. Үлә күрмәгез, үлә күрегез, факат мусульман хәлендә генә, ягъни Аллаһка буйсынган хәлендә генә ди. Я әйюһән насу тақу раббакум аллази халакакум мин нафси вахидах ва халака минха zawjaha ва бәсә минкум риҗалан кәсира ва ниса ваттакуллах الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله فقولوا قولا سديدا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى صحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Инде, әлхәмдүлилләһ, без Корбан бәйрәмгә ирештек. Инде Аллаһ Тәгалә безгә бик күп нимәтләр бирде. Без шушы нимәтләр өчен инде шөкер итәргә тиешлебез. Инде Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһу ахраҗакум мин бутуни уммахатикум ла тәгъләмуна шәй'a ва җәгъәлә ләкум ас-сам'a вал абсара вал афидә ләгалләкум ташкурун. Нахл сүрәсе 78 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, Умарта кортлары сүрәсе. Аллаһ Тәгалә ди, сезне ди, ана карыннарыннан ди, чыгарды ди. Лә тәгаләмуна шәя, шушы ана карыннан чыккач ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, сез бер нәрсә дә белмәдегез ди. Ва җәгәлә ләкум ас-самига. Һәм сезгә ишетә торган колак бирде ди. Вәл абсара күрә торган күзләр бирде ди. Вәл әфидә һәм сезгә йөрәкләр бирде ди. Ләгалләкум ташкурун, бәлки шөкер итәрсез ди. Аллаһ Тәгалә шушы аятләрдә, шушы Коръәндә, шушы аятта әйтә. Иң беренче Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, безне Аллаһ Тәгалә барака китер ана ана карнында. И шушы ана карнында безнең телдә әйтмешли фабрика. Кеше кеше ясый торган фабрика. Менә кеше заводларга бара, фабрикаларда бара. Төрле фабрикалар бар, төрле заводлар бар. Кайсыдыр заводта машина ясыйлар, каядыр итек басалар фабрикаларда инде. Ана карнында кеше ясый торган фабрика. Ягъни завод. И шушы заводта кем хуҗа? Аллаһ. Аллаһ Тәгалә ана карнында кешене барлыкка китерә бер тамчыдан. Уйлап карыйк әле. Бер тамчыдан кеше барлыкка килә. Без элек юк идек, Аллаһ Тәгалә безне бер тамчы итеп урнаштыра ана карнында. И шуннан безне кеше итеп ясый. Бер хәзрәт бер вагазда сөйләп сөйләгәне, гарап, гарап инде бу. Бер гарап семьясында ди, җиде бала булган икән ди. И моның хатыны сигезенче балага узган. Иң зур баласына 12 яшь, иң кечкенәсенә 4 яшь. 4 яшь кыз инде, самый теге кечкенәсе инде. И бу тагын бер балага узган инде. И шушы гарәп семьясында бөтен балалар уйлый башлады ди, ничек бала ана карнына чыга микән дип. Ә 4 яшьлек бала әйтә әйткән икән шундый сүзләр. Чыгун-то инде понятно ничек чыга ди. Ә аны ничек керде ул ди, миңа непонятно дип әйтә ди. Уйлап карыйк әле, ничек кеше ана карнына керә менә. И кеше булып чыга аннан. Бу бит зур могҗиза, это большое чудо. И кем аны шундый матур рәвештә баракка китерә? Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә үз үзен күрсәтми. Без бу дөньяда күрәбез, мәсәлән, фабрикада или заводта анда теге нәрсә анда машина ясыйлар. Машина ясаган кешене без күрәбез. Анда конструктор инде анда үзенең нәрсәсен чертить итеп куя инде. Аңа карап инде машина ясыйлар. Без яса машинаны ясаучыны күрәбез. Но кешене ясаучыны без күрмибез. Үз-үзен яшергән, без аны күрә алмыйбыз бу дөньяда. Но дөньяда шундый кагыйдә бар. Үзеннән үзе әйбер баракка килә алмый. Аны ясаучы бар. Яисә мин сезгә әйтсәм, шушы менә бу мәчет үзеннән үзе баракка килде дип әйтсәм. Кирпичләр бер-берсе өстенә җыелды да, түбәсе үзеннән үзе баракка килде дә, и все, бу мәчет булды. Без бит мондый әйбергә ышанмыйбыз. Шушы өстәлне кемдер ясады, Үзеннән үзе бит инде өстәл баракка килмәде. Шушы телефонны кемдер ясады, компьютерны кемдер ясады. Ә кешенең дә бит компьютеры бар. Акыл. Кайсысы катлаулырак? Кеше ясаган компьютерымы или безнең башта булган компьютермы? Безнең башта булган компьютер катлаулырак. Сложнырак. Если мин сезгә әйтсәм, шушы компьютерны, шушы телефонны беркем ясамады, үзеннән үзе барырга килде дип, без бит аңа ышанмыйбыз. Ничек инде компьютер үзеннән үзе барырга килә ала? Ә кеше үзеннән үзе случайно гына барырга килгән дип ышанабыз нишләпдер. Ә бит совет заманында атеистический заман булды. Случайно гына кеше баракка килгән дип әйткәннәр иде. Андары бу дөньяда үлдең дә беттең дип әйттеләр андары. Кеше маймылдан дип әйттеләр. Юк. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин хуҗа ди, мин ана карнына барка китерәм дисез ди, менә аят килә. Сезгә ишетә торган колаклар бирдем ди. Ишетәбез бит. Безнең колакларыбыз аппарат бит ишетә. Күзләребез күрә бит, ул тоже зур аппарат. И ничек күрә ул, карагыз, нинди төсне күрә, бөтен төсне күрә. Бу зур ниәмәт түгелме, күзләр? Колаклар зур ниәмәт түгелме? Зур ниәмәт. Безнең йөрәгебез зур ниәмәт түгелме? Зур ниәмәт. Кайбер кеше, мәсәлән, килә дә мәчеткә 50 сум салып китә. И уйлый, Аллаһ аңар уже должен дип. Ә ведь аңламый то, что без Аллаһ каршында уже кредитта утырабыз. Без тудык икән, барака килдек икән дөньяга, без Аллаһ каршында кредитта. Это мы должны Аллаһка, а не Аллаһ нам должен. Без должны Аллаһка дигән сүз инде бу шөкер Аллаһка әйтергә тиешбез. Рәхмәт әйтергә тиешбез. Намаз укып, ураза тотып, хаҗ кылып, шөкер йөзеннән без Аллаһ Тәгаләгә шундый рәхмәтләр әйтергә тиеш. Бер хәзрәт сөйләде, әле бер ничә дистә ел элек инде ул булган хәл, 20 ел элек булганмы, 30 ел элек булганмы, Казанда бер хатын-кыз килгән инде мәчеткә. И 5 сум салганмы или 50 сум салганмы, истә түгел инде. И хәзрәтне чакырган дога кылырга инде. Хәзрәт килгәндә, и сорый бу ападан, нинди дога сорыйм сезнең өчен, нәрсә сорыйм Аллаһтан? Ул әйтә, җимакны сора ди. И бу хәзрәт әйткән, сез нәрсә 5 сум белән иҗмакны сатып алмакчы буласызмы ни ди? Намаз укымыйча, ураза тотмыйча, хаҗ кылмыйча, ничек Аллаһ Тәгаләгә өмет итеп була иҗмакны сатып алып булмый 50 сум белән генә, 5 сум белән генә. Аңар гомер буе тырышырга кирәк иҗмакка керер өчен инде. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва мир рахматихи җәгәлә ләкумул ләйла ван нахара литаскуну фихи Улитабтагу мин фадлихи ва ләгалләкум ташкурун. Әл-Касас сүрәсе 73 аятта. Аның рәхмәтеннән булып тора ди. Сезгә төнне бар кылды ди Аллаһ Тәгалә әйтә, көнне барлыкка китерде ди. Ни өчен төнне барлыкка китерде Аллаһ Тәгалә? Ял итәр өчен. Ни өчен көнне барлыкка китерде Аллаһ Тәгалә? Аллаһ Тәгаләнең фазыйләтләрен эзләр өчен, ягъни кәсеп итәр өчен. Ва ләгалләкум ташкурун, бәлки сез Аллаһка шөкер итәсез, ди Аллаһ Тәгалә әйтә Әл-Касас сүрәсе 73 аятта. Уйлап карыйк әле. Әгәр дә безнең төн булмаса, Галимнәр әйтәләр, җир шарында ди, шу хады каты кызар иде ди, эссе булыр иде, без бу дөньяда яши алмас идек ди. Әгәр дә һәр вакытта да төн булса, көн булмаса, җир шарында температура шул хәтле түбән төшәр иде, что без бу дөньяда яши алмас идек. Әгәр дә төн булмаса, ничек без ял итәр идек? Көн булмаса, если без ничек Аллаһ Тәгаләнең нимәтләрен кәсеп итәр идек? Уйлап карыйк әле, бу бит Аллаһ Тәгалә әйтә. Бәлки сез шөкер итәсез, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Бәлки дип әйтә. Менә без Аллаһ Тәгаләгә каршында шөкер итәргә тиешбез, рәхмәт әйтергә тиеш. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن يشكر لي ولوالديك إلي المصير Аллаһ Тәгалә әйтә Лукман сүрәсе 14 аятта. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин кешегә васыять итеп кылдык, кылдым дие. Әти-әнигә изгелек кылырга. Чөнки әниегез ди сезнең ди авырлык белән авырлык өстендә йөртә ди ана карнында. Ике ел имезә ди. Шуның өчен миңа рәхмәтле булыгыз ди һәм әти-әнигә рәхмәтле булыгыз ди, шөкер итегез ди. Сез миңа кайтачаксыз ди. Шушы аятта икенче урынга Аллаһ Тәгалә куйды әти-әнине. Әти-әнине. Бер аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, әти-әниегез ди картайгач ди, аларга уфта дип әйтмәгез ди. Кайбер теге яшьләр әйтәләр, ә без бит әти-әнигә уф әйтмибез. Бер хәзрәт әйтмешли, әле синең әти-әни аяк өстендә, 50 яшьме, 60 яшьме? Казанга киткәндә сиңа бәрәңге тиеп тиеп җибәрә. Итләр тиеп җибәрә, акча биреп җибәрә, ул вакытта ничек син әти-әнигә уф дип әйтәсең? Ә Аллаһ Тәгалә әйтә, кайчан картайгач дие, 80-не үтәме, 90-ны үтәме, кайчан колагы ишетми башлый, күзе, күзе күрми башлый, урын өстендә ята, акылы юк, теләсә нәрсә әйтә балаларына. Менә шул вакытта бала әти-әнигә кар, кар, каршы эндәшергә тиеш түгел. Уф та дип әйтмәс дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Уф дип әйтү ул зур гөнаһлардан булып санала. Ни өчен? Чөнки анагыз ди, сезнең ди, ана карда авырлык белән йөртте ди, ике ел имезде ди. Шуның өчен миңа рәхмәтле булыгыз ди, әти-әнигә рәхмәтле булыгыз ди, Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәни Кәримдә. И шулай Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва из тәәззәнә Раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум Вә лә ин кәфәртум иннә газаби ләшәдид. Ибраһим сүрәсе 7 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Сезнең Раббыгыз хөкем кылды ди, әйтте ди, ягъни әмер кылды. Әгәр дә шөкер итсәгез ди, нимәтләрне өстәрмен ди. Әгәр дә көферлек кылсагыз, ди, минем газабым каты, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ибраһим сүрәсе 7 аятта. Ягъни, әгәр дә без Аллаһ Тәгаләгә шөкер итсәк, Аллаһ Тәгалә нимәтләрне өсти икән. Нәрсә ул нимәт? Машина нимәт бар. Йорт нимәте бар. Балалар нимәте бар, әти-әни нимәте бар, сәламәтлек нимәт. Күз, күз яхшы күрә икән, зур нимәт. Колагын яхшы ишетә икән, зур нимәт. Аякларын яхшы йөри икән, зур нимәт. Әгәр дә шушы нимәтләр өчен шөкер итсәгез, ди, нимәтләрне өстәрмен, ди. Тынычлык зур нимәт, күңел тынычлыгы зур нимәт. Но әгәр дә кеше намазга баса икән, Нинди нимәтләр өстәлә? Намаз уку ул Аллаһка шөкер итү була. Иң зур шөкерләрдән берсе. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәни Кәримдә: "Мин гамилә салихан мин зәкәрин ау унса ва хуа муъминун фаланухияннаху хаятан тайибатан ва ланаҗзиянахум аҗрахум би ахсани ма кану ягъмалун." Нахл сүрәсендә 97 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Кем дә кем дие булса, изгелек кылса дие, Буламы ул ир кеше, буламы ул хатын-кыз кеше? И шул вакытта ул иманлы кеше ди, Аллаһка ышанган кеше ди. Фәләнухияннаху. Аллаһ Тәгалә әйтә, хаятан тайибәтән. Без аны ди дөньяда ди хуш тереклекне яшәтербез ди. Нәрсә дигән сүз бу хуш тереклек? Ягъни бәхет бирә Аллаһ Тәгалә. Ва ланәҗзияннәхум би әҗрахум би ахсани ма кану ягъмәлун. Һәм ахиратта без теге дөньяда аңар әҗирләрен биребез ди, изге гамәл кылган өчен ди. Ягъни кем дә кем Аллаһка шөкер итә шушы нимәтләр өчен. Әй, э, э, шөкерләрнең иң зуры, зурларының берсе булып санала ул намаз уку. Ягъни изге гамәлләр кылу. Әгәр дә кеше намаз укый икән, ураза тота икән, хаҗ кыла икән, зәкәтен түли икән, бу изге гамәл кылган була. Буламы ир кеше, буламы хатын-кыз кеше. Иманлы кеше. Аллаһ Тәгалә әйтә, обещать итә, ягъни вәгъдә бирә, дөньяда ул бәхетле булачак ди. Бәхетле булачак ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ахиратта аңар иҗмахны бирермен ди иншаллаһ. Ибн Кәсир дигән галим әйтә, шушы аят ди Аллаһ Тәгаләнең вәгъдасы ди. Но Аллаһ Тәгаләнең вәгъдә астына эләгәсебез килә икән, бәхетле буласыбыз килә икән, монда ике шарт кирәк, два условия. Беренчесе иман китерү. Алты шарт Аллаһка иман китерү. Фәрештәләргә иман китерү. Пәйгамбәрләргә иман китерү. Кыямәт көненә иман китерү, ягъни үлгәннән соң тереләбез. Язмышка иман китерү. Ул беренче шарт. Икенче шарт изге гамәлләр. Монда керә намаз уку, монда керә ураза тоту, монда керә хаҗ кылу, монда керә зәкәтен түләү, байлар мескеннәргә түләү инде. Әгәр дә шушы ике шарт үтәлсә, шулай ук монда керә әти-әнигә изгелек кылу, башка кешеләргә ярдәм итү Аллаһ ризалыгы өчен, корбан чалу, ураза тоту. Ул вакытта Аллаһ Тәгалә вәгъдә итә шушы кешене дөньяда бәхетле итәргә, ахиратка кергәч, күчкәч, теге дөньяга иҗмахлы итәргә иншаллаһ. Но кем дә кем тели икән бәхетле буларга Аллаһ Тәгаләнең әмере үтәмәсә, ул вакытта Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Фа имма ятиянакум минни худан Фаман иттаба худая фала ядилу ва ла яшка. Ва ман агърада ган зикри фа инна лаху магишатан данкан. Ва нахшурху яумал кыямати агма. Аллаһ та Коръәни Кәримдә әйтә, кемгә ди? Минем туры юлы ирешә ди. Ягъни сезгә хәзер Аллаһ Тәгаләнең туры юлы иреште. Ягъни мин вагаз сөйләп. Икем шушы туры юлда бара ди, ягъни намазга баса ди. Ураза тота ди, хаҗ кыла ди, изгелек эшли. Аллаһ Тәгалә аңар вәгъдә итә, ул адашмас ди. Рухи яктан адашмас. Вәлә яшка ул бәхетсез булмас ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, бу вәгъдә итә. Но кем дә кем вәмән агырдаган зикри, кем дә кем ди минем зикремнән, минем искә төшерүемнән ди, баш тарта ди. Аллаһ Тәгаләнең диненнән баш тарта. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең динен тотмый. Фа инна лаху магишатан донкан. Дисәктә шушы кешенең ди тормышы авыр булачак ди. Ва нахшурху яумил кыямати ама. Кыямәт көнендә без аны сукыр килеш бастырырбыз ди. Тергезербез ди кыямәт көнендә ди. Бу Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе. Менә галимнар әйтәләр шушы аяттан алып, кеше бәхетсез була, Аллаһ Тәгаләнең динен тотмаса. Ничек бәхетсез була ул? Кешенең бит инде тормышында төрле проблемалар бар. Төрле мәшәкатьләр бар. Проблема эштә буламы? Балалар проблема буламы? Сәламәтлек проблемасы буламы? Байлык проблемасы буламы? И кеше шушы аркылы проблемалар килеп, эштә буламы, балалар беләме, сәламәтлек буламы или байлык буламы? Проблемалар килә икән, именно шуның өчен ул кайгыга бата. Кайгы кай, кайгыра башлый, аның тынычлык бетә. И галимнар әйтәр, именно шушы аңар дөньяда ук наказание килә ди. Аллаһ Тәгаләнең динен тотмаган өчен инде ди. Ул бәхетсез була ди. Менә кадерле җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе. Кем дә кем намазга баса, ураза тота, Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе, ул кеше бәхетле була. Аллаһ Тәгаләнең сүзләренә ничә процент без ышанабыз микән? Мәсәлән, мисал китерәсе килә, кеше авырта икән. Бара Малмыжга, мәсәлән, районный больницага. Анда дәвалый алмыйлар, барыгыз әйтәләр Кировка китегез дип. Кировка китә, областной больницага, анда да әйтәләр, без монда дәвалый алмыйбыз, җибәрәләр Мәскәүгә. Мәскәүгә киләсең, мәсәлән, профессор анда утыра, зур дәрәҗәле врач дип әйтәбез инде, зур гыйлемне, тәҗрибәсе бик күп, 20-30 ел. Ул безнең карточканы тота да карый. Әйтә, монда операциясе булмый дип әйтә инде. Монда кирәк обязательно операция. И без шушы профессорның сүзенә ничә процент ышанабыз микән? Ну, хәзрәт әйтмешли, бер хәзрәт әйтмешли, 98 процент ышанабыз. Ул бит инде зур дәрәҗәле врач. Тәҗрибәсе күп. Ничә инде ышанмыйсың? Раз операция кирәк икән, кирәк, нишләтәсең инде монда? Ул бит инде зур дәрәҗәле врач. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Аллаһ бу профессор түгел, бу профессорларның профессоры. Иң зур галим Аллаһ Тәгалә. Намазга бас ди, ураза тот ди, хаҗ кыл ди. И Аллаһ Тәгаләнең сүзләренә ничә процент ышанабыз микән? Хотя бы 1% ышанабыз микән, юк микән? Менә кызганычка каршы кешенең дәрәҗәсе шундый дәрәҗәдә. Аллаһ Тәгалә әйтә, миңа ышаныгыз ди. Бәхетле булырсыз ди. Ә бәхет Аллаһның кулында. Мәетнең кулында да түгел. А то кайбер җирләрдә теге мәетне тоталар да бәхетне алып китмәне дип әйтәләр. Как будто ул мәет бәхетне алып китә ала синең, как будто ул мәетнең кулында синең бәхет. Юк, Аллаһның кулында бәхет. Аллаһ кушканын үтә, намаз ук, ураза тот. Гөнаһлардан тыел. Аллаһ та сиңа ике дөньяда да бәхете бирер, иншаллаһ тәгалә. Инде Аллаһ субхана тәгалә безнең инде шушы намазларыбызны кабул итсен. Чалача корбаннарыбызны кабул итсен, иншалла. Бөтен изге гамәлләрне кабул итсен, безнең гөнаһларыбызны кичерсен, я Раббым Алла. Зиратта яткан өметләр, өметләнәләр бездән инде алар догаларга. Без дога кылып аларның гафу сорыйбыз. Аллаһ Тәгалә аларның гөнаһларын кичерсен, я Раббым Алла. Безнең әти-әниләрне гафу итсен, я Раббым Алла. Безнең гөнаһларыбызны кичерсен, я Раббым Алла. Бөтен мөмин мөселман гөнаһларын кичерсен кыямәт көнендә. Субханaka ва бихамдик ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк. Вассамигу дуа. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم الخلفاء الراشدين ومروا المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم أكبر وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Әссәламу алейкум ва рахматуллахи баракатуху. Сезне инде Корбан гаете белән котлыйм.